Әгъүзу биллаһи минеш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Muhtaram мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән безгә шушы бүгенге җомга көннәрен күрергә насыйп булды. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер, шушы җомга көннәрен иртән торганда иман белән уяндык. Кич менә ятканда да иман белән ятырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм дә шу гомерләребезне иман белән үтәргә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен. Әйткән һәрбер хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ирешеп, һәм дә инде әйткән һәрбер салават шәрифләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйп булсын. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безгә ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәсе бирсен. Кылган изге гамәлләребезне кабул кылсын, рәхмәте һәм шәфкате белән безгә Аллаһ Тәгалә карый күрсен. Бүгенге көн, мөхтәрәм кардәшләр, җомга көн бөек көн булайда, шуның өстенә Гарәфә көне. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, нур өстенә нур булып, шушы көннәребез безнең тагын да биекләнде, тагын да әҗер савабы аның күтәрелде. Инде шуңа бүген дә сөйләп итәсе килә Гарәфә турында, Гарәфә көне турында, аның өстенлекләре турында. Мөхтәрәм кардәшләр, элек-электән бәйрәм көнен татарларда Гарәфә көн дип йөргәннәр. Ягъни Гарәфә көн дип әйтә торган булганнар бәйрәм көнне. Гомумән алганда безнең халкыбызның инде динле икәнен без күп тапкыр ассызыклап үттек. Дөрес, бүгенге көндә ул диннән көннән шулай бит безнең инде бер нәрсә калмый дип әйтсәң дә була. Татар халкында. Ул хәзер менә яңадан кайта башлады. Әлбәттә, элеккегене дәвам итеп тоташтырып китсәк җайлырак булыр иде. Ләкин элеккегесе инде аның бик нык югалган, кызганычка каршы, үз тамырларыбыздан без киселгән идек. Шуңа күрә дә шушы Гарәфә дигән сүзне, Гарәфә көн дигән сүзне без бүген яңадан халыкка аңлатып, аның биеклеген төшендерергә мәҗбүрбез. Гәрчә элеккеге вакытта инде буларның бөек көн икәнен, кадерле көн икәнен бөтен халкыбыз белә иде, бәйрәм итә иде, ураза тота иде, һәм дә ки бу кичне бәйрәм киче буларак кабул итә иде. Мөхтәрәм кардәшләр, инде әйткәнебезчә, Гарәфә көн дигән сүз, Гарәфә дигән сүз нәрсәдән алынган? Гарәфә шулай бит тау. Мәккә шәһәрендә урнашкан ул тау. Мәккә шәһәрендә кечкенә генә тау, биек түгел ул. Тау дип әйтик инде. Ләкин тау гына түгел, шушы тау астында булган үзән дә Гарәфәгә керә. Һәм инде әгәр кем хаҗда булган, алар күрергә мөмкин, аның чикләрендә куелган билгеләр. Гарәфә шушында бетә дип, шушы Гарәфә чикләре дип. Һәм шушы Гарәфә үзәнендә һәм тавында мөселманнар хаҗ вакытында бөтенесе бер урында булырга тиешләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әл-хаҗҗу Гарәфә" ди. Хаҗ ул Гарәфә ди. Абу Ханифа мазһабында шуңа күрә дә хаҗ кылу җиңелрәк, һәм Абу Ханифа мазһабында иң төп хаҗның нигезе ул Гарәфәдә басып тору. Калган гамәлләрне штраф түләп, дия чалып, ураза тотып төзәтергә була. Гарәфәдә торуны берничек төзәтә алмыйсың. Гарәфәгә эләкмәсәң, шу Гарәфә көнендә, хаҗ вакытында хаҗың кабул булмый. Һәм инде син бер нәрсә эшли алмыйсың монда. Әйтик, башка кагыйдәләрне бозсаң, син мөмкин сарык чалырга, дия чалырга, монда ураза тотырга, садака бирергә, ләкин Гарәфәне син берничек тә үзгәртә алмыйсың, чөнки бу хаҗның нигезе. Һәм әлбәттә инде хаҗ кылган кешеләр бөтенесе бер вакытта менә шушы урынга җыелалар. Таваф кылалар кешеләр төркем-төркем, аерым-аерым килеп. Я булмаса корбан чалалар шулай бит көнең анда 3 көнгә сузылып, әкрен-әкрен генә килеп. Әмма Гарәфәдә торырга кирәк, бер көнне, бер вакытта бөтен хаҗига. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, инде бөтен мөселманнарның бер урынга җыелуларының шушы хикмәте. Һәм инде шушы Гарәфә дигән сүз, галимнәр әйтәләр, Гарәфә дигән сүздән алынган. Гарәфә белү, тану. Күп кайбер галимнәр әйтәләр, нишләп ул Гарәфә дип аталган? Адәм алейхиссалам белән анабыз Хава шунда очрашканнар, бер-берсен табышканнар, белешкәннәр, шуңа күрә ул Гарәфә дип атала ди. Тану, белү, ягъни. Аллаһу а'лам, күпме дөрес моның нигезе, ләкин безгә мәгълүм ки, шулай бит Гарәфә дигән урын һәм Гарәфә дигән көн. Инде мөхтәрәм кардәшләр, әйткәнебезчә, атабыз Адәм белән анабыз Хава шул урында табышкан дигән сүз, аның инде вакыйгасын сез беләсез. Адәм алейхиссалам хатыны белән җәннәттән куыла. Һәм алар икесе җиргә төшәләр.
Аллаһы Тәгалә аларны бергә җәннәттән кумый, икесен ике җиргә урнаштыра. Алар бер-берсен эзләп табырга мәҗбүр булалар. Берсе Җиддәдә төшә шулай бит, берсе Индиядә. Менә ойлап карагыз, шушы араны алар инде үтеп, шушы Арафа дигән җирдә анасын кавышалар, шунда табышалар. Мөхтәрәм кардәшләр, инде Арафаның биеклеге, өстенлеге нәрсәдә? Арафада кылынган һәрбер дуа кабул була. Шуңа күрә дә күп кенә хаҗилар шунда килеп дуа кылалар. Һәм инде һичшиксез кем нәрсә сораган булса, Арафага барып, нинди дуа кылган булса, Аллаһы Тәгалә аның дуасына җавап бирә. Иртәме, соңмы? Иртәме, соңмы? Чөнки онытмаска кирәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, дуа кылганнан соң Аллаһы Тәгалә бирмәде дип әйтергә ашыкмагыз ди, Аллаһ Тәгаләнең үз вакыты бар ди. Ягъни, сорадым да, өстән килеп төште, җир астыннан килеп чыкты, кулга килеп тоттырдылар дигән сүз түгел шул ук мизгелдә. Ләкин Аллаһы Тәгалә үзенең юллары белән, хикмәтләре белән сиңа алны насыйп итә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, дуалар Арафада кабул була, иртәме, соңмы, Аллаһ Тәгалә инде бирүче. Кайбер кешеләр шушы хаҗга баралар, Арафа тауына басып, шунда махсус дуа кылыр өчен, теләгән әйберләрен сорар өчен. Ягъни, монда сорап та дуаларына җавап булмагач, шунда баралар, шушында дуа кылыйм әле ди. Һәм инде кайбер мөселманнар шушы барган хаҗиларга минем өчен дә дуа кыл әле дип васыят әйтеп җибәрәләр. Шуңа күрә дә бу да бик күркәм әйбер, кемнәндер дуа кылуны сорау, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки сораган кешенең үзенә дә соралган әйберләре булачак. Кем өчен сораган булса, ул кеше сораган кешенең үзенә дә, һәм кем өчен сораган булса, аңа да Аллаһ Тәгалә насыйп итәчәк. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Арафа көненең тагын бер шундый бер биеклеге бар. Бер яһуд Умар радиллаһу анһу янына килә дә әйтә: "И Амирул Муъминин ди. Амирул Муъминин, мөэминнәрнең әмире, сез үзегезнең китабыгызда бер аят укыйсыз ди. Шушы аят яһудләргә иңсә ди, шундый аят ди. Ул көнне без бәйрәм итеп үткәрер идек ди. Нинди аят ди? Ал-яума акмалту лакум динакум. Аллаһ Тәгаләнең шундый аятлары бар шулай бит. Бу көнне без сезгә динегезне камил иттек. Ягъни, бу көнне Аллаһ Тәгалә әйтә, шәригатьне, кануннарны биреп бетердек ди Аллаһ Тәгалә. Димәк, дин камил булды. Шушы көннән соң яңа әйбер өстәлми. Коръән иңгә бетте. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллямның вазифасы тәмамланды. Хәзер инде шушы динне алып тотасы гына кала. Ягъни, бу куанычлы, шатлыклы хәбәр. Әгәр шушы көнне безгә мондый аят иңсә ди, берәр көнне ди, без аны бәйрәм итәр идек ди. Умар радиллаһу анһу шушы яһудка әйтә: "Ул көннең без беләбез нинди көн икәнен ди. Без ул урынның нинди урын икәнен беләбез ди. Шушы аят иңгәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Арафада басып тора иде ди, җомга көнне ди." Менә шуңа күрә Арафа җомга көнне туры килсә, бу хаҗны атыйлар хаҗ әкбәр диләр. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям кылган хаҗ Арафа көнне туры килә җомга көненә. Һәм бу көндә Аллаһы Тәгалә шушы аятны иңдерә. Шул тауда торганда, хутбә вакытында Аллаһ шушы аятны иңдерә. Һәм инде шушы көндә Аллаһы Тәгалә динебезне безнең камил кыла. Аннан соң дөрес бер-ике аят иңгә, ул теге бүтән бернинди аят килми дигән сүз түгел, ләкин инде дин шушы көндә безнең динебез камил була. Ал-яума акмалту лакум динакум дигән аят. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу көн тагын инде көн дисәк, бу көн безнең бәйрәм көне. Динебезнең камилләшеп, тулып беткән көне икән. Шушы Арафа көне һәм бигрәк тә аның җомга көненә туры килгән вакыты. Ул инде менә быел безнең әлхәмдүлилләh шушы вакытка туры килде. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Арафа көне ди, һәм аннан соң килгән 3 көн ди, тәшрик көннәре ди. Булар ди иң яхшы бәйрәм көннәре ди. Шушы көннәрдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: ашагыз, эчегез ди, ягъни бәйрәм итегез ди." Менә бу иң яхшы бәйрәм көннәре, иң зур бәйрәм көн безнең мөхтәрәм кардәшләр шушы көннәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям сораганда, иң яхшы көн нинди көн дигәндә, ул әйтә Корбан гаете көне ди. Беренче көн, иртәгә була Алла бирсә. Аннан соң нинди яхшы көн дисәләр, ул әйтә Корбан гаетенең икенче көне ди.
Ягъни ул әйтми ураза гаете ди. Ул әйтә Корбан гаетенең икенче көне ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бер артлы бийек көннәр, бәйрәмнәр килә безнең. Гарәфә көне, гаит көне, гаиттән соңгы тагын тәшрик көне. Шуңа күрә бу көннәр, мөхтәрәм кардәшләр, безнең берничек тә инде игътибарсыз үтәргә тиеш түгел, мөселман кешесе өчен, иман китергән кеше өчен. Шулай ук Аллаһ Тәгалә шушы көннәр белән ант итә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ. Аллаһ Тәгалә әйтә: күк белән, йолдызларга ия күк белән ант итәм ди. Шулай ук ант итәм вәгъдә ителгән көн белән ди, бу кыямәт көне, وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ. Менә бу шаһид белән, свидетель һәм мәшһүд. Кемгә шаһидлек кылалар? Засвидетельствованный урысча әйтсәк, шуның белән ант итәм ди. Бу нинди көн бу? Шаһид ул җомга көне, ә мәшһүд гарәфә көне. Ягъни Аллаһ Тәгалә бу аятта ант итә шушы көннәр белән. Ә Аллаһ Тәгалә ант итә бары тик мөһим әйберләр белән генә. Игътибарга лаеклы әйберләр белән ант итә Аллаһ Тәгалә. Һәм берәр нәрсәгә игътибарны юнәлтәсе килсә, Аллаһ Тәгалә шул әйбер белән ант итә. Ул ант итә алыр дип теләсәң нинди әйбер белән? Коръәннә бер нәрсә дә мәгънәсез түгел. Тик тималдан Аллаһ Тәгалә һәр нәрсә белән ант итми. Таяк белән шулай бит, мәсәлән, анда яфрак белән шулай бит. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә ант иткән икән нәрсә беләндер, димәк безнең игътибарыбызны шуңа юнәлтергә тели. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы гарәфә көненә, җомга көненә Аллаһ Тәгалә инде безгә игътибарыбызны юнәлтергә куша. Бу көнне, мөхтәрәм кардәшләр, мөселманнар ураза тоталар. Бу көннеге ураза ул инде сөннәт ураза булып санала һәм гарәфә көнендә тоткан ураза ул, мөхтәрәм кардәшләр, моңа кадәр алдагы елныкын һәм арттагы елның 2 ел гөнаһларыбызны безнең бетерә. Гарәфә көнендә тоткан ураза 1 ел гына түгел, 2 ел кылган гөнаһларны бетерә. Арттагысын да, алдагысын да. Бу инде хәзердәге гарәфә көнне ураза тотканда ел буе гөнаһ кылган дигән андый нәрсә әлбәттә булырга тиеш түгел. Һәм монда сүз бара, мөхтәрәм кардәшләр, кичкенә гөнаһлар турында. Гомумән алганда, әгәр дә сез игътибар итсәгез, хадисләргә, диндә, анда кешенең бөтен гөнаһлары бетә дигән бик күп хадисләр бар. Мәсәлән, тәһарәт алып намазга барса, кеше бөтен гөнаһлары бетә. Кеше намаз укыса, бөтен гөнаһлары бетә. Кеше әгәр дә 4 рәкәгать духа намазы укыса һәм 4 рәкәгать сөннәт намазы укыса, иленекен, бөтен гөнаһлары бетә. Әгәр дә кеше ашаганнан соң "Алхамдулиллаһилләзи ат'амани һаза тагама ва разаканиһи мин гайри хаулин ва ла кувватин минни" дип әйтсә, ашаганнан соң бөтен гөнаһлары бетә. Ягъни бик күп хадисләрдә Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен гөнаһлары бетә, бөтен гөнаһлары бетә. Сүз бара кичкенә гөнаһлар турында. Һәм кешеләр һич югында шуларның берәрсен булса да эшләп гөнаһлары бетерергә Аллаһ Тәгалә сәбәп бирә. Чөнки кай вакытта кеше монысын эшләмәскә мөмкин, бу уразаны тотмаска, бу даганы кылмаска, бу эшне эшләмәскә мөмкин, ә инде кайсысындыр бәлки ул аның эшләп куер. Гарәфә көне, мөхтәрәм кардәшләр, шулай итеп, ул инде 2 ел гөнаһларыбызны бетерә торган көн. Шулай ук гарәфә көне, мәсәлән, Гашура көненнән аермалы буларак. Гашура көнендә яһүдләр өчен дә бәйрәм ул. Шуңа күрә аларның аермалы булсын өчен без тагын бер көнне истәп тотабыз. Гарәфә көн безнең өчен генә. Бүтән бер халыкта да гарәфә көне юк. Яһүдләрдә юк, христианнарда юк та юк, чөнки яһүдләрдә булмаганчаларда да юк. Димәк, бу гарәфә көне безнеке генә. Шуңа күрә без аны бер көн тотабыз. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук бу гарәфә көнен җомга көненә туры килсә дә, ул мәкрух булмый. Бу көнне ураза тоту. Чөнки сораулар бирәләр, җомга көнне аерым гына тотырга ярамый бит. Әйе, аерым гына тотырга ярамый. Әгәр ул Рамазанга туры килмәсә, мәсәлән, көн аралаш тоткан вакытта теге тәртибенә туры килмәсә, шулай ук җомга көнне тагын килсә, аерым тагын бер көн белән тоту хәерле, булай гына тотсаң, пәнҗешәмбе җомга, җомга шимбә. Ә гарәфә көненә туры килгәндә, аның андый мәкрух дигән төшенчәсе югала. Һәм шуңа күрә бу көнне без инде җомга көн булса да, гарәфә көненә туры килү сәбәпле бер генә көн тотсак та, безгә бернинди кимчелек булмый, бары тик савап кына була. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, гарәфә көне җомга көненең шулай бит әзрәк кенә статусын да үзгәртеп җибәрә, хәтта шулай җомга көне тагын да биегрәк булып китә. Менә бу инде Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән хикмәтләре. Шуңа күрә дә бу көнне инде без әлбәттә
ураза тотарга тырышабыз. Ләкин хаҗилар ураза тотмый, без генә тотабыз, монда булганнар гына. Һәм ураза тотуның тагын нинди хикмәте бар? Ураза тоткан кешенең догасы кабул була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, шулай бит, кемнең догасы кабул була, шулар хисабында кем ураза тота. Шуның өчен дә Гарафа көнне булай дога кабул була, Җомга көнне булай дога кабул була, ураза тотсаң тагын дога кабул була. Ягъни монда инде 3 сәбәп бергә туры килә. Һәм иншааллаһ савабы тагын да зоррак була һәм доганың кабул булу мөмкинчелеге дә арта. Менә шуның өчен дә бу мөмкинчелекне мөхтәрәм кардәшләр ышкындырмыйбыз. Тагын бер хикмәтен күрәбез нәрсәнең? Бәйрәм алды, иртәгә гаит алдыннан без ураза тотабыз. Без ураза тотабыз, бәйрәм алды. Бәйрәм көнне ярамый ураза тотарга, гаит көнне ярамый. Бәйрәм алдыннан ураза тотабыз. Безнең мөселманнарда бәйрәм көннәребез дини бәйрәмнәр бигрәк тә ул гыйбадәт белән бәйле. Һәм иртәгә дә мәсәлән без җыелганнан соң шушы бәйрәм көнне кыла торган иң беренче гамәл нәрсә? Намаз уку, гаит намаз уку. Гаит намаз укымыйча корбан чаларга ярамый. Иң беренче гамәлебез безнең гаит намаз уку бәйрәм көнендә. Менә шулай итеп бәйрәм көннәре безнең дога, гыйбадәт, Аллаһ Тәгаләгә якынаю белән бәйле. Чөнки бүгенге көндә бәйрәмнәр алар бәйле кырсак белән, нәфес белән. Фейерверклар, салютлар, ашап-эчүләр, шулай бит анда теге бер-берең белән биюләр, нитүләр, музыка. Бүгенге көндә бәйрәм шулай бара, нәфес. Ләкин инде дини бәйрәмнәребез иң беренче гыйбадәттән тора. Әлбәттә без тегесен дә онытмыйбыз. Әлбәттә без бәйрәм итәбез, әлбәттә догалар да кылабыз, ашыйбыз да, эчәбез дә, кунакка барабыз, җыелабыз да, ләкин гыйбадәтне онытмыйбыз. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бәйрәм көннәрендә Аллаһны онытмаган кешенең дә кыямәт көнендә йөрәкләр үлгән вакытта йөрәге үлмәс ди. Ягъни димәк, бу көнне ул бәйрәм булуга карамастан Аллаһ Тәгаләне исендә тота ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу көннәребезне без бәйрәм итәргә тырышабыз. Иншааллаһ инде русчада сөйләп китик. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня у нас большой праздник, это день Арафа. День Арафа совпадает в этом году с пятницей, с Җомга. Соответственно, они возвышают друг друга. Когда идет наслоение одного праздника, одного события на другое, это событие воспринимается еще больше, еще сильнее. Поэтому сегодняшний день, день пятницы, он еще был украшен днем Арафа. А день Арафа был украшен днем пятницы. От себя, конечно же, лично хочу поздравить вас всех с этим праздником, с днем Арафа и приближающимся днем нашего Курбан-Байрама. Дорогие друзья, иншаллах, в эти дни для нас самые главные в году, можно сказать. Потому что у нас других-то праздников и нет на самом деле. Из этих праздников, которые у нас есть, самый большой – это вот этот праздник, Курбан-Байрам. А сегодня день, предшествующий Курбан-Байрам. Он еще и Арафа, он еще и пятница. Поэтому мы, по милости Аллаха, сегодня держим уразу. Я думаю, что даже здесь, наверное, все держат уразу. Альхамдулилля. Это действительно большая радость. Становится популярным, становится известным этот день. Нам заново возвращаются эти даты, эти праздники, потому что раньше-то все знали об этом. Друг друга поздравляли, все жили по этому календарю. Сейчас мы с каждым годом вот так потихоньку уже к этому приближаемся, иншаллах. Некоторые даже люди, которые намаз не читают, например, в интернете, там, в Инстаграме и так далее, спрашивают, что про день Арафа, про уразу, они тоже уже начинают узнавать не только про Рамазан, а и про такие уразы тоже. И потихоньку, иншаллах, мы надеемся, что они приблизятся к исламу и уже встанут на полноценный намаз. Дорогие друзья, сегодняшний день был сказан во многих хадисах, день Арафа. Например, есть такой один очень-очень глубокий по смыслу хадис. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: поистине Аллах взял завет с поясницы Адама в день Нярмен, то есть в день Арафа, и извлек из его поясницы всех до единого его потомков. У нас вот поясница вот здесь вот внизу находится, это копчик, так скажем, это медицинский термин.
А так, это информация, вся информация о человеке, его геном хранится здесь сзади. И вся информация о нас была в пояснице Адама, алейхиссалям. Он от Аллаха Тааля из... Вы Супермен смотрели? Да? Супермен смотрели? Там есть место, где хранится генотип всех детей в этом криптоне. Смотрели, нет? Они это не придумали, они это взяли из религии. Вот оттуда извлекается геном и искусственно создается человек. Вот этот геном отец Супермена взял и поместил Супермена и отправил его на Землю. Потом за ним прилетели эти другие. Генерал там и так далее. Помните, да? Ай Аллах. Ну, может быть, так вам станет понятнее. Это, на самом деле, для нас это воспринимается как фантастика, понимаете? А это реальность. Это реальность. Геном человека, всех людей, хранился в одном человеке, в Адаме, алейхиссалям. Аллах Тааля извлек оттуда всех людей, разбросал, всех извлек, разбросал этих людей. И что он им сказал? Он сказал: «Алясту би раббикум, я ли ваш Господь?» То есть Аллах Тааля создал Адама, из него вытащил всех людей, а потом спросил у этих людей. Мы стояли перед Аллахом, мы этого не помним, стояли перед Аллахом и ему клялись в верности, все до единого. И он нас не заставлял говорить эти слова. Говорят, вот ислам, тирании, там заставляют одевать платок, верить в Аллаха. Он, понимаете, что он сказал? Он сказал, он не поднял молот, например, да, над этими людьми и не сказал: «Я ли ваш Господь, сейчас я вас шлепну», если это не так. Он создал, он показал свою мощь и потом спросил: «Я ли ваш Господь? Есть ли у вас какие-то сомнения?» Все люди в один голос сказали, никто даже не возразил: «О да, мы засвидетельствовали». Все, баля. Да, баля, нет сомнений. Ни один не засомневался. И поэтому человек, когда не верит в Аллаха, он предает вот этот вот завет, свою клятву. Он сам признал Аллаха Господом, придя сюда, об этом забыл и сошел с пути. И об этом говорится в аяте. Аллах Тааля говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, ва из ахада раббука мин бани адама мин зухурихим зурриятахум, ва ашхадахум аля анфусихим аласту би раббикум». Поистине твой Господь вытащил из сынов Адама, из их, значит, поясницы потомства, а потом попросил засвидетельствовать: «Аласту би раббикум, я ли ваш Господь?» «Халю баля шахидна». Они сказали: «Да, мы свидетельствуем, ты наш Господь». «Антакулу яум аль-киямати инна кунна ан хада гафилин», чтобы они не сказали в судный день, что мы не знали об этом. То есть в судный день люди придут и скажут: «Мы не знали, что ты Господь, суды, Создатель и так далее». Аллах Тааля приведет это доказательство и скажет: «Вы же сами признали. Я вам сообщил. Вы увидели, вы признали». Поэтому вера живет в каждом из людей. В каждом человеке есть вера. Вот эта вера, которую мы первый день создания сказали перед Аллахом, уверовали. Но вот кто-то скрывает эту веру. Поэтому человека называют кафир. Слово кафир переводится как скрывающий, закрывающий, кафара, кафир. Кафир, дословно перевод, это неверующий. Дословно перевод слова кафир – это скрывающий. Он скрывает ту веру, которая у него есть. Первый день, когда он уверовал, он эту веру сейчас скрывает, пытается не замечать ее. То есть он противоречит самому себе, своему естеству. Или же, говорит, они скажут, вот эти люди: «Аутакулу иннама ашрака абауна мин кабл, ва кунна зурриятан мин ба'дихим, афатухликуна бима фа'аля аль-мубтилун». Мы, говорит, последовали за нашими отцами, люди скажут. Они были неверующими, мушриками. Мы лишь за ними последователи, неужели ты будешь наказывать тех, которые последовали за неверующими? То есть, когда человек скажет:
я последовал, я лишь последовал. Я не виноват, меня так учили. Вот сейчас, когда приходишь в маджлис, людям говоришь, читайте намаз, ураза, туда-сюда, живите по исламу, что говорят? Нас этому не учили. Или они говорят, нас учили другому, имея в виду советский период. То есть, говорят, мы не виноваты, мы лишь следуем, что нам говорили. Аллах Тааля говорит, это не оправдание. Это не оправдание, потому что тот, кто следует, должен был понять, за кем следует, должен был подумать, за кем он следует. Если ты не думаешь, если ты не соображаешь, тогда получи наказание так же, как и они. Потому что за тобой тоже следует. Потому что ты тоже ведешь кого-то за собой, оставляешь такое же потомство. И поэтому, дорогие друзья, даже у этих людей не будет оправдания, говорит Аллах Тааля. Потому как они все знали об Аллахе. Все знали об Аллахе. В каждом человеке есть вера. Зерно веры в каждом есть. Просто надо это раскрыть. Пророк ﷺ сказал, нет такого дня, которым Аллах освобождает от огня рабов больше, чем день Арафа. И поистине он приближается, затем хвалится им перед ангелами, говоря, что они хотят. Что они хотят. То есть, когда человек в день Арафа держит уразу, делает дуа, находится на горе Арафа, то Аллах Тааля хвалится перед ангелами и говорит, вот мои хорошие, праведные рабы. Особенно теми, кто находится в хаджи, потому что они преодолели такой далекий путь, пришли в пустыню, на голую землю, на голые камни, там смотреть нечего. Вот если вы, например, ездите туда во время умры, вас привезут на Арафат, как экскурсию. И вы увидите, там делать нечего. То есть там ничего нет, глазу нечему зацепиться. Ну, может, там дерево какое-то уникальное? Нет. Может, озеро наверху там? Нет. Там ничего нет. Может, кафе там, где вкуснейший плов готовят? Нет. Может, там сидит мудрый старик, который советы раздает? Нет. Может, там лекарь? Нет. Там ничего нет. Но почему люди приходят в эти голые камни и находятся там в одном месте? Только ради Аллаха. Только потому, что Аллах Тааля позвал. Цель у них только одна – это Аллах. Поэтому Аллах Тааля говорит, хвалит. Вот, говорит, они все бросили, пришли в вот эту местность, и вот сейчас они передо мной. И Аллах Тааля, что они хотят? Вот, что это значит? Аллах Тааля даст все, что хотят эти люди. Раз они пришли, попросили, что они хотят? Все там. Раз они преодолели, самое главное, себя, значит, я им все дам сейчас. Поэтому, дорогие друзья, это очень сильные слова, на самом деле, для понимающих. Пророк сказал, поистине в ночь Арафа перед ангелами Всевышний Аллах хвалится людьми, которые прибыли на Арафа, и говорит, взгляните на моих рабов, они пришли потрепанные, покрытые пылью. Потому что раньше вообще на ослах, на верблюдах, пешком, когда добирались, даже есть фотографии еще дореволюционные, там, видите, там условия не как сейчас. Сейчас там шатры стоят с кондиционерами. Ты дуга делаешь в шатре с кондиционером. Ты вот сидишь, дуга делаешь, тебе пришли, еду поставили перед тобой. Искать еду не надо. Еду поставили перед тобой. Ты покушал, дальше дуга делаешь. Таких условий раньше не было. Поэтому сейчас, дорогие друзья, очень комфортно. Но от этого саваб не уменьшается. Также пророк сказал, в этот день пророк Адам, алейхиссалям, и его жена Хава, радийаллаху анха, встретились на горе Арафа. То есть это еще один примечательное событие в этот день, когда Аллах Тааля изгнал из рая Адама, алейхиссалям, и его жену, он их поместил в разных концах земли. Место. И они должны были найти друг друга, искать друг друга. Адаму, алейхиссалям, было в 2 раза тяжелее. Во-первых, он согрешил, каялся, муки совести. И второе, разлука с любимой. Разлука с Хава, дорогие друзья, это не разлука с нашей женой современной. Хава – это воплощение всех хороших качеств и красоты, которые есть в женщине. Она идеальна. Наши жены взяли что-то чуть-чуть от Хава. Что-то чуть-чуть. Не до конца.
И что-то одно еще, не все там. А она была воплощением всего этого. Поэтому он очень скучал и любил, и вот они нашлись на этом месте на Арафа. Поэтому пророк ﷺ также говорит, что мусульманин, соблюдающий пост день Таурия, избегающий греховных слов, войдет в рай. День Таурия – это вчера. То есть, если человек держит уразу за день до Арафа, плюс Арафа, то есть ему будет еще больше саваб. Также пророк ﷺ сказал: тому, кто станет держать пост день Арафа, запишется вознаграждение вдвое превышающее количество людей, которые были от Адама алейхиссалям и до судного дня. То есть это миллиарды савабов. Пост день Арафа равен 1000 постов нафиль. Как будто ты 1000 дней продержал нафиль уразу. Также в день Ашура ураза равно 1 году нафиль поста. А пост в Арафат равен 2 годам нафиль поста. То есть здесь разные идут хадисы и разные воздаяния за все эти дела. Также, дорогие друзья, пророк ﷺ сказал: пост день Арафа равен освобождению 2000 рабов, жертвованию 2000 верблюдов и пожертвованию на джихад 2000 коней. Мы сейчас не сможем это сделать, денег нет. Но, продержав уразу, мы можем саваб этот получить. Альхамдулилля. Также пророк ﷺ сказал: день Арафа Аллах Всевышний смотрит на своих рабов и прощает тех, в чьем сердце есть вера размером хотя бы с мельчайшую пылинку. То есть Аллах Тааля в этот день прощает грехи людям. Вот это такое событие, дорогие друзья, поэтому я считаю, что нам повезло, что мы дожили до этого дня, до пятницы Арафа, плюс повезло тем, кто уразу держит, естественно, повезло тем, кто понял значимость этого дня и с верой, так скажем, встретил эти дни. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.